Руслан, әлі блогерға язылдың ма? Не күлесің сен менен Шолпан? Жоқ, күлме бетінде мен, бұлайғына сұрауым. Ойса, бүйрек қоты қалынасың. Бір нәрсе болды ма әлі, Руслан? Бір нәрсе болды ма деп Шолпан, міне қара. Кеше бір ой миңа тынычланырга бирмәде, әйме? Менә уйлап кара әле синде. Менә синде мин дә камераны яратабыз, әйме? Мотор иттереп сөйлибез, кыяфәтебез дә инде Аллага шөкер, әйме? Һәм менә шул бирелгән бөтен сәләтләр белән без үзебезнең блокларны нәрсәгә дип эшләмибез икән. Менә барсы да бар бит инде, менә барсы да бирелгән Аллага шөкер, әйме? Тут та эшлә, язылучылар, җәйме, тагын бер өстәмә танылаймы, һәм менә шул яраткан шуңа яшәп талышына йөртә инде. Һәм инде шул блогны алып барып рәхәтләнеп яшәп кенә ятасы бит инде, әйме? Без синең белән теге ничектер уйламыйбыз аны турында. Сөйләгәндә бигрәк җиңел тоела шул. Ярар, Алла ярдәм бирсен сиңа. Киләчәк блогер. Рәхмәт, бик зур. Туктале, Руслан. Блогны сәй турында буласың? Дөресен әйткәндә, Шолпан, иң авыры шул белмим әле нәрсә турында икән үземдә. Ярар, Руслан, син бер дә борчылма. Без хәзер бергәләшеп уйларбыз. Тик башта тапшыруны башлыйк, чөнки камераны ничә минут буена төшереп тора безне. Ярар, Шолпан. Хөрмәтле тамашачылар, сәлам барыгызга да. Эфирда сез дә без дә яраткан тапшыру. Яшьләр тукталышы. Башлыйбыз. Руслан, синең блог турында берәр идеяң бармы соң? Менә беләсеңме, минем шундый блог эшлисе килә, менә ул менә файдалы да булсын, менә калганнарга ошамасын да улайм. Менә кайфны да күтәрә торган булсын улайм. Менә шундый яхшы булсын. Менә аңлаталдым мисә? Актуаль да булсын. Ой, билимләр, сигнал эшләп битербез инде. Безгә бит бу бик авыр һәм чит булган юнәлеш. Менә шул, менә үземнең божым баткан шуның белән. Нәрсә уйлап табыргасың, Так, идея да эшлибез. Нә карарсан? Син социаль сетьләргә кергәч, иң беренче булып нәрсәгә игътибар итәсең? Иң беренче булып күзгә ташлана шул менә, видео яки фотолар, Шулай. Менә тамашачыны яратып карасын өчен, әлбәттә инде ул видеоның яисә фотографияның сыйфаты яхшы булырга тиеш, шулай бит? Шуңа күрә безгә иң беренче чиратта яхшы фон табырга кирәк. Һәм әйдә беренче видеоны шунда төшереп карыйк. Хорошо, менә сине юккана яшереп ташын барып торманнар, дим. Яшыл, сине нәрсә эшлисең икән? Нәрсә дисең? Ярар, менә кара. Синең блогың актуаль һәм яңалыклар белән тулы булырга тиеш, шулай бит? Руслан, соң без бит татар яшьләре белән бәйле булган тапшыру алып барабыз, шулай бит инде? Димәк бит инде без аны яңалыклар белән иң беренче чиратта таныш булырга тиеш. Соң менә бит күптән түгел Казанда Созвездие Йолдызлык фестиваленең финалы узды. Ул ничек узды, ни номерлар булды, кем җиңде? Гомумән, барысы белән дә без киләсе видеода танышырбыз. Әйтә без синең хәзер синең блогың өчен фон титрабыз. Тамашачылар видеозны карасыннар һәм шул вакыйга турында аннан соң син үзеңнең блогыңда кыскача язып китерсең. Яхшы идеяме? Шәп идея. Карыйбыз. Bir yıldız, 2 yıldız, 3 yıldız. Dostlar, bunda şunun xatli ko'p yıldızlar. Nişin deb so'rasag'iz, chunki bugun Respublika ko'lam Soзвездие Yıldızlar festivalining super finali. Bu yıldızlar şundan da örnek olарлык, jırlıylar, beyler, aralarında söz ustaları da var. Eng muhimi barысы da tiri тавышка. 39 чыгыш, 1300 катнашучы. Сөзебез Созвездие Yıldızlık festivali турында. Төрле районнардан килгән балалар башкалабыз Казанны чын мәгънәсендә ду китерде дип була. Район турларында катнашкан 60 мең баланың нибары 6 меңе генә супер финалга уза. 5 көн дәвамында мәртәбәле жюри әгъзалары балаларның сәләтләрен бәяли. Иң-иңнәре генә супер финалга уза. Менә шундый зур бәйрәм тагын килеп җитте яз белән бергә. Безнең балаларыбыз, талантлы балаларыбыз, ул безнең байлыгыбыз, горурлыгыбыз. Безнең илебезгә шундый талантлар кирәк. Алар
сәнгатьтә генә түгел, талантлы кеше бөтен өлкәдә дә талантлы була. Без инде ничә еллар шушы балаларны тәрбияләп, мен уйлыйм, безнең Татарстаныбызның киләчәге бик матур дип, чөнки киләчәгебез менә шул талантлы балалар кулында. Белгәнемчә, син беренче ел рәттән Созвездие йолдызлык фестивалендә катнашасың. Да бераз сөйләп кит әле, ни өчен син менә һәр елдагыча бирегә киләсең һәм катнашасың? Сизгәнсездер инде, менә безнең ел сайын фестивалебездә шундый кызу атмосфера хакимлек итеп тора. Менә кемнәрдер чыгышларын кабатлый, кемнәрдер горурланып үзләренең дуслары өчен җан атып тора. Инде сәхнә артында катнашучыларыбыз курку хисен кичерә. Инде менә ел сайын мин монда килеп, бу фестивальгә килеп, кайтып дисәң дә була, мин алга таба көч җыям. Шул балалар энергетикасы белән мин тулыланасың дип әйтәм. Әлбәттә, Елдан-ел Созвездие йолдызлык фестивале гала-концерты югары дәрәҗәдә уза. Балалар фестивале булуына ышанмассың да, һәр чыгыш үзенчәлекләргә ия. Фестиваль 23-нче тапкыр узуга карамастан, беренче җиңүләргә адым ясаучылар да шактый. Сәхнәдә 39 чыгышның берсе дә икенчесен кабатламый. Биючеләр төрле стильләрдә сәләтләрен күрсәтә. Җырчылар ретро җырларны табып башкара. Шунысы мөһим, фестивальдә катнашучы һәр бала чыгышын туган телдә башкарырга хокуклы. Безнең республикабызда бүген нинди генә юнәлештә булмасын, һәрбер бала үзенең сәләтен, талантын күрсәтергә бөтен мөмкинчелекләр дә бар. Без бик бәхетле республикада яшибез. Кадерле балаларыбыз, сезгә сәламәтлек, уңышлар телибез. Концертлар залы шоугыр килгән арада сәхнә артында тик тормый. Берәүләр үз текстын кабатлый, икенчеләр бизәнә, костюмнарын барлый, өченчеләр парлак мизгилләрен көтә. Һавада бераз дулкынлану хисе. Сәхнә артын мин дә күзәтеп чыгарга булдым. Нәкъ сәхнә артында иң кызыгы һәм шуңа күрә әйдәгез тизрәк катнашучыларның гримеркаларына үтик. Монда кемнәр бар икән? Сәлам! Нишә хәлләрегез? Сезнең курагыз ни хәтле? Алар бөтенсе дә бер гизгә. Җимешләр. Сәлам, әйдәгез сезнең белән танышып китик. Сез кайсы коллектив буласыз һәм каян сез килдегез? Буадан сез, име? Аха, сез бүген нишләйсез? Биешәксез, җырлыйсызмы? Бисез дә җырлыйсызмы, име? Сәлам! Нишә хәлләрегез? Siz koyun bulasınız. Азакайдан кадәр монда килдегезме ни? Как у вас дела? Ничек хәлләрегез? Нормально. Как настрой? Хороший. Сез бүген нишләйсез? Что вы сегодня будете делать? Петь, танцевать? Петь. Петь, что вы будете петь? Песню «Чудо-патефон». Созвездие солнца, созвездие света, созвездие встречи и многой мечты. Созвездие дружбы, созвездие веры, созвездие мира, тепла и любви. Менә шушындай матур күлмәкләрне махсус Созвездие йолдызлыкка тектердегезме яисә бар идеме? Әйе. Бу костюмнарны безгә Кабул Кавурович Амонов тектергән иде. Ул бик шундый профессионал хореограф иде. Безгә булышты, безгә костюмнар тектерде. Нәрсә җырлыйсыз, биисез? Сурикаты. Сурикаты. Шуңа күрә сезнең киемнәрегез дә шундый, име? Кемнәр соң алар сурикатлар? Животные. Хайваннар, име? Безгә дә әзрәк җырлап күрсәтәсезме? Нам тоже немножко попоётеме? Ну, можем. Давайте. 3, 5. На чердаке теплым летним днем
Отыскался в сундуке чудо-патефон. Он пылился там на дне много дней и лет. Стерся старенький динамик и пластинок нет. Гомумән созвездие йолдызлык фестивалендә инде ничә ел дәвамында катнашасыз? Беренче тапкыр катнашасызмы? Күп катнаша. Җиңүләр яулаганыгыз булдымы инде? Быел үзегезгә ышанасызмы? Җиңү сезнеке булачакмы быел? Беренче, икенче, өченче урынмы? Ничек уйлыйсыз? Беренче. Афәрин. Җиңүләрегез булдымы инде сезнең? Быел сез ничәнче урын яулаячаксыз дип уйлыйсыз? Беренче, икенче, өченче? Ничә икенче, беренче түгел? Сильный соперниклар бар. Сильный соперниклар бар. Менә бит. Әмма ләкин сез шулай үзегезгә ышанасыз бит инде, әйме? Ничәнче тапкыр катнашасыз созвездие йолдызлык фестивалендә? Какой раз участвуете на фестивале? Первый раз. А с кем килдегез, откуда? Чистополе. Ну, я вам сегодня тогда желаю удачи. Сезгә бүген уңышлар теләп калам. Давайте посмотрим. Бүген суперфиналда кем җиңәчәк? Ариэль бию төркеме. Все, аңлашылды. Киттем алга таба. Созвездие йолдызлык фестиваленең карап кайткач, өметле яшьләр бар. Сәнгать тә ышанычлы кулларда дигән фикергә киләбез. Инде алга таба безне һәм катнашучыларны пирамида сәхнәсе көтеп кала. Дуслар, гала концертта очрашырбыз. Менә Руслан, яхшы урын таптык. Бик матур минемчә. Булды. Менә созвездие йолдызлык турында үземнең блогымда беренче язмамны язып чыгардым. Әле беләсеңме, ахырда шулай өстәп тә куйдым әле. Әлеге чара турында сез видео язманы безнең YouTube каналда карый аласыз дип. Ой, афәрин, афәрин. Менә шундый кичкенә адамнар белән килеп чыга инде Руслан. Рәхмәт, Чулпан. Бик каты тырышам инде. Так. Безнең фон моды. Хәзер инде видео төшерә алабыз. Тик нәрсә турында төшердем икән? Кара Руслан, һәрбер блогында үз юнәлеше бар. Менә төп юнәлеш ул инде мәзәк икән, димәк, һәрбер видео язмада кызыклы булырга тиеш. Менә без синең белән татар яшьләр дөньясы белән бәйле булган яңа карматлаштыра башладык, шулай бит? Ну, димәк, шул юнәлеште дәвамда итәргә кирәк. Ага. Так. Чулпан, искә төште. Тагын бер яңалык бар икән, һәр анканчы видео яздырып куйма. Нинди яңалык? Тукта бер мизгел. Анканчы яздырыйм. Хөрмәтле язылучылар, балачак җыры концертларының циклы дәвам итә. Яшь йолдызлар үзләренең сәләтләре белән барлык тамашачыларны сөендереп йөри. Руслан язучылары белән сөйләшкән арада без сезнең белән әлеге вакыйгадан видео язмага тукталыйк. Балачак җыры концертлар циклы дәвам итә. Бүген 16нчы концерт һәм Шаян ТВ йөзләгән бала өчен чын мәгънәсендә җыр бәйрәме бүләк итә. Бүген Шаян ТВ каналының Балачак җыры концерты Питрәч районының Яңа Шигәри авылында урнашкан Советлар Союзы герое Камалиев исемендәге күп профильле лицейда узды. Әмир бүгенге концертны алып барачак. Ничек русча әйткәндә инде настрой? Настрой шепский. Ничек балалар каршында авырмы чыгыш ясарга ягъни киресенчә җиңелме? Балалар каршында җиңелрәктер, чөнки алар кул чабалар күбрәк. Менә шундый Шаян мөхиттә инде салайса. Менә син ачып җибәрәсең. Шуңа күрә син инде кәеф бүләк итәсең. Иң беренче настрой менә ничек башлап җибәрәчәксең бүген? Сәлам дуслар! Монда күпме дуслар җыелган. Исән-сау килеп җиттегезме? Исән-сау килеп җиттек. Син дә исән-сау концертны алып барып чык. Уңышлар телим сиңа. Концертта катнашучы Сейлән телевизион фестивале җиңүчеләре үзләренең искиткеч чыгышлары белән нәни тамашачыларыбызны таң калдырды. Алар балачак җыры бәйгесенең танылып өлгергән балалар өчен җырларын башкардылар. Шаян
ТВ каналы болашак жыры концертлар циклын инде күптәннән башлап җибәрде һәм бездә 10ннан артык концерт үтте. Сейдә, бу сезнең өчен шын марафон, туймадыңмы әле концертлар куеп? Юк, туймадым, миңа бик ошый бу концерт. Тигәнәкле су буе ул нәкъ болашак җыры фестивалендә җиңеп чыккан җыр һәм ул вирус җыр менә мин сезгә әйтеп куям. Хәзер Сейдә җырлап күрсәтәчәк һәм сез аны көне буе башыгызда уйнатып йөриячәксез. Әйдәләр, Сейдә. Яңгырый шаугыр җыен, кашышлы безнең уен. Бүген сүз куешка нурын, тигәнәкле су буен. Су буенда тигәнәк, тигәнәктә күбәләк. Күбәләкне ышырмакчы яңгыр вак-вак сибәләп. Су буенда Сейдәне вакытында туктатырга кирәк, чөнки чыннан да бу җыр баштан чыкмый әйтте диерсез. Уеннар, бүләкләр, җыр, бию, шигырьләр, кыскасы күңелле чара булып чыкты. Шупар, сен әзірме? Туктале, тутам, яңа бетермәдем. Шупар, менә кара. Без хәзер синең белән, әйме, икебез бергә видео төшерәбез, әйме, әлеге видеода менә үз балаңны ничек дөрес иттереп алып барырга дигән киңәшләр, лайфхаклар әйтәбез, әйме. Һәм әлеге видеоны без иңрән уртак пост иттереп үзебезнең социаль челтәрләрдә урнаштырабыз, әйме. Һәм шуның белән нәтиҗәдә синең дә минем дә аудитория артачак. Аңлатылдымы? Каралы, сине башын эшли башлады бит әзрәк. Мисә сүзләрен җибәрдем нигә? Телефонга. Әйме, хәзер карыйм. Башлыйбыз. Блокны дөрес алып бару буенча киңәшләр. Беренчедән, иң мөһиме, дуслар, блок алып барганда үзегезнең күңелегезгә якын булган юнәлешне сайлагыз. Менә сез башкарган эшегезне яратсагыз, һәр вакытта көчтә булачак идеяларда һәр вакытта яңалар булып торачак. Шуңа күрә күңелегезгә ятканны сайларга тырышыгыз. Атнасына кимендә 2-3 пост куйгыз. Көн аралаш куйсагыз, тагын да яхшырак. Һәм әле шусын аңлатмаса кирәк, язучылар белән мөнәсәбәт никадәр яхшырак булса, аларның сыйфаты да яхшырак булачак. Мәсәлән, алар белән һәр вакытта аралашып торырга кирәк, сораулар бирергә, комментарийларга җавап бирергә, һәм инде төрле әңгәмәләр оештырып алсагыз да бик яхшы булачак. Никадәр күбрәк сезгә язучылар ышана һәм сезнең белән аралаша, шул кадәр алар сезнең белән озаккарак булачак. Шулай ук инде әлбәттә трендлар артыннан күзәтеп барыгыз. Алар бит көн саен чыгып тора. Һәм әлеге трендларны үзегезнең юнәлешегезгә туры китереп эшләгез. Һәм караулар саны бик тиз арада артачак. Һәм инде алдарак шулпан әйткәнчә, видео һәм фото контентыгызны төшергәндә яхшы матур фон сайларга тырышасыз. Чөнки сезнең блог, сезнең социаль челтәрләр, ул сезнең брендыгыз булачак. Һәм шулай ук инде видео төшергәндә яктылыкка да игътибар итегез. Чөнки видеода яктылык юк икән, димәк, видеоның сыйфаты бик начар була. Урамда кояш булмаса, сез яктылыкны махсус җиһазлар белән арттыра аласыз. Һәм әле шунысын да онытмаса кирәк, сыйфатка килгәндә, сыйфатка бик әллә ни күп сыйфатлы видеолар төшерә кирәкми. Иң мөһиме, сез видеогызны HD сыйфатында төшерсәгез, һәм 30 кадр секундына булса, иң яхшысы шул. Чөнки сез нинди генә зур сыйфатта төшермәсәгез дә, нинди генә авыр видео ясамасагыз да, сайтта һәм социаль челтәрләрдә сезнең видеоны үз таләпләренә кадәр кысып бетерәчәк һәм видеогызның сыйфаты югала. Шуңа күрә алдан ала җиңел форматта видео төшерергә тырышыгыз. Инде карауларның санын арттырырга теләсәгез, дусларыгыз, туганнарыгыз, якыннарыгыз белән уртак постлар куйгыз. Инде менә бүләкләр уйнатасыз икән, язучыларның сыйфаты бераз начаррак мөмкин. Әле шунысын да исәп торырга кирәк. Язучылар белән сез максималь элемтәдә булырга тиеш. Мәсәлән, Telegram-каналмы, ВКонтакте челтәреме, YouTube каналыгызмы, буларның барысы арасында да коллаборация оештырырга кирәк. Мәсәлән, Telegram-да булган аудиторияны шулай ВКонтакте челтәренә күчергән. Мәсәлән, менә шундый яңалык булды. Тулырак безнең ВКонтакте социаль челтәренә һәм сылтамасын куясыз. Шул вакытта инде ВКонтакте челтәренә кергәннән соң әлеге мәгълүматны укыгачтан, инде әлеге чара турында видеосы безнең YouTube каналда бар дип куйсагыз, сез инде максималь чыганаклар рәвешендә үзегезнең аудиторияңыз белән элемтәдә булачаксыз. Әйе. Инде иң
иң мөһиме үз эшегезне яратыгыз, чөнки мәхәббәт барысын да җиңә. Шулдан бигрәк теге матур кызларча әйтеп куйган син. Мәгән сиңа теге үз блогыңны башларга кирәк тә теге кызлар цитатасы, мотивациялар буенча. Ой, менә башлармын да, Руслан. Иде инде без хәзер тапшырыбызны дәвам итәбез һәм чын бер мисал карый алабыз. Әйтә карыйбыз. Татар кызын баштан ишетәләр, аннан соң гына күреп алалар дияргә яраталар. Алкалар һәм шулпылар хәзерге вакытта аеруча популярлык казанды. Аларны модага кертүче бер татар кызы белән бүген якыннанрак танышырбыз. Гүзәл Габидуллина. Тумышы белән Балташ районыннан хисапчы белгечлеге буенча Казан дәүләт аграр университетын тәмамлаган. Гүзәл хәзерге вакытта төрле кул эшләнмәләрен ясау белән шөгыльләнә. Социаль челтәрләрдә үзенең блогын алып бара. Мин инде моңа бик күп әзерләнеп бардым дигәндә, ниндидер этәргеч кирәк иде. Һәм инде 2017 елда мин татар кызы республика күләм бәйгесендә катнашып, анда җиңеп, чынлап та шушы өлкәдә үсергә кирәк икән миңа дип, мин инде әкренләп ясый башладым, материал туплый башладым. Ә менә барысында эшләргә син кайдан өйрәндең? YouTube'da шул видеолар карый, башка мастерларны күзәтә, менә шулай итеп җыя өйрәндем дип әйтим инде. Бер эшләнмәне ясау өчен күп вакыт кирәк. Эшләнмәләрнең авырлыгыннан тора. Мәсәлән, алкалар җиңелрәк ясала, 15 минутларда ясарга мөмкин инде. Ә инде шулпларга күбрәк вакыт китә. Ә инде иң күп киткән вакытта ул дизайн уйлау. Чөнки мин теге определенный шаблон белән эшләмим. Теге фурнитурасын алып, монсын монда куеп, мондый ташларны куеп, шулай итеп эксперимент ярдәмендә ясый. Син бит шулай блогерда, менә блогер булуың синең эшеңдә нинди дә булса файда китерәме? Әлбәттә, блог алып бару инде ул үзеңне как личность таныту дип әйтер идем. Син менә бу алкаларны да теге айрым беренче этабы уже реклама этабы уже үткән дип әйтер идем, чөнки мине белгәч, минем нәрсә эшләгәннәрне беләләр, һәм инде ул күбрәк кеше белгән саен теге күбрәк сату була дип әйтим соң инде. Блог буенча мин инде күбрәк кул эшләрен күрсәтергә тырышам. Алла бирсә кул эшләнмәләрен күбрәк төшерергә сүз бирәм дип әйтим инде. Чөнки барбер бу миңа да кызыклы, шулай ук инде минем карап баручыларга, язылучыларыма да бик кызыклы. Үзеңнең ничектер ясарга яраткан бер аерым эшләнмәң бармы? Бәлки яратып кия торган эшләнмәң бардыр? Инде миңа шулпылар ясарга бик ошый, чөнки теге бөтенесе карый да, ой нинди матур, менә әле мин теге театрларга, ниләргә үземнең эшләнмәләремне киеп барырга яратам инде, кайберсендә урамга чыкканда да, һәм бөтен кешене җәлеп итәм шуның белән. Һәм инде менә шулпыларым аеруча миңа бик якын. Ул бит әле безнең татарларга гына хас шулпылар. Үзләренең эшләрен башларга теләүчеләргә нинди теләкләр теләр идең? Нәрсәдән башларга кирәк? Башта үзеңә максат куярга кирәк. Һәм ул менә башка бит идеялар килә, һәм аны обязательно дәфтәр битенә язып куярга киңәш итер идем. Чөнки сез язып куйгач, уже ул сезнең беренче адым ясалган дигән сүз. Ул инде һавада очып йөргән хыял гына түгел. Обязательно аккаунт создавать итеп куясың. Шуннан анысы да бик кирәкле, чөнки кеше синең эшләнмәләреңне күрергә тиеш. Әйтәләр бит әле Гөлназ, татар күрмичә, тотып карамыйча ышанмый дип. Шуңа күрә инде син бөтен эшләнмәләреңне шул бер алка булса да, аны матур итеп күрсәтсәң, кешедә интерес уяна, тагы нәрсәләр ясый аласыз дип сорау бирәчәкләр, һәм инде шулай итеп син үскәнеңне үзеңдә сизмичә каласың. Чыннан да бик зур рәхмәт сиңа искиткеч теләкләрең өчен. Чыннан да әгәр сезнең теләгегез бар икән, димәк, теләсә кайсы эшне бер дә курыкмыйча башкарып чыгарга мөмкин. Монда шундый матурлык сез күз алдыгыга хәтта китерә алмыйсыз, һәм бу барысы да гүзәллек мускуллары белән эшләнгән эшләнмәләр. Шуңа күрә сез дә үзегезнең хыялларыгызны чынга ашырыгыз, ә безнең тапшырыбыз алга таба дәвам итә. Безнең белән калыгыз.
Чулпан, менә бит тырыша торгач, мин башлаган блог кичкенә адымнар белән үсә башлады, алга бара башлады, әйме? Тик беләсеңме, бер генә әйбер мине борчый башлады. Мин бит инде актуаль, яңа, чынчытыр, оригиналь булырга тырыштым, әйме? Тик әлеге менә юнәлеш тагы куйдыр шураган кебек миңа. Нәрсә? Әмдә яшьләр тукталышы дигән синең башыңа беренче килмиме? Бу бит гомумән безнең тапшыру юнәлеше булып чыга түгелме инде? Тапшыру башына бер шуны әйтергә тырыштым бит инде сиңа. Соң бит инде шулай булгач башына катырып әйләнсә уйларга кирәкми. Син әйткән әйберләр барысы да безнең тапшыруда бар. Һәм инде тагын иң мөһиме, менә мин башта әйткәнчә, кеше үз эшен яратырга тиеш. Менә монда бит инде комбо килеп чыга. Шулпан карап, син әйткәчтен аңладып бирәсең барсында ничек кайфны күтәрелеп китте, шатта куя. Димәк, без бит бу юнәлештә күптән эшлибез, шуны камилләштерергә кирәк дигән сүз. Шулай, инде менә блог дип җаны ата икән. Әле бит бүтән мөмкинлекләр дә бар. Шулай бит, менә карап, безнең канал, безнең үзенең Telegram каналы, YouTube каналы бар, башка социаль челтәрләр. Без шунда, мәсәлән, ниндер менә без тапшыру вакытында төшергән төрле кызыклы видеолар, менә шулай. Йөрәшләрне куеп бара, мәсәлән. Кадр артында калганнарны, камера артында калган мәзәкләрне шулай куеп баралабыз. Тамашачылар да әйбәт, контент та яхшы. Тамашачылар дигәннән безгә бит инде сабашырга вакыт җитте. Кадерле тамашачылар, киләсе атна телекраннарда күрешкәнчегә кадәр. Аңа кадәр без сезнең белән үзебезнең социаль челтәрләрдә аралаша алабыз һәм яңалыклар белән таныша аласыз. Барысы да сезнең каршыгызда. Инде киләсе тапшыруда күрешкәнчегә кадәр. Хуш.